24 мартта Үзәк балалар китапханәсендә шагыйрә, тәрҗемәче һәм нәширә Вера Хамидуллина белән очрашу узды. Чара балалар китабы атналык кысаларында оештырылды. Детям можно, да. Балаларга очрашуларда биниһая күп мәгълүмат биреп була. Аларда аңа кызыксыну бар ди Вера Хамидуллина. Россия һәм Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Вера Петровна Чаллы шәһәрендә яши һәм эшли. Ул балалар өчен шигырьләр яза һәм ике теллек әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертә. Ханым очрашуда 1 сәгать дәвамында аһәңле итеп малай кызларга шигырьләрен укыды. Вот, да. Вот, посмотрите-ка, на крыше сидят малюсенькие. Мыши. Тяга к живой бумажной книге. Иң мөһиме шул, китап кызыклы булсын, без бит китап аша өйрәнәбез ди Вера Хамидуллина. Әлеге очрашу язгы каникулда китапханәчеләр оештырган чараларның берсе булды. Центральная детская библиотека. Балалар китапханәсенә көненә 100-гә якын укучы килә. Укучылар төрле чараларга, әти-әниләр белән китапка киләләр. Язгы каникулда исә укучылар бергә шактый йөри ди Елена Минаева. Аралашу кызыклы һәм күңелле үтте. Соңыннан Вера Петровна балаларның барысына да автограф китапларын бүләк итте. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.